Күптән түгел генә барлык музыкаль мәйданчыкларда Сандугач күгәрчен татар халык җыры чыкты. Сандугач күгәрчен гөлләр үскәне күрәмсең. Әле дә бик күп җылы кайтавазлар килә сездән, дуслар. Бик зур рәхмәт. Җырны тыңлаганда биисе килә башлый, бит дуслар. Кәефләр күтәрелә, күңелләргә рәхәт булып китә. Ләкин мәгънәсенә төшенсәк, күңелле җырлар арасына мин аны кертмәс идем. Ни өчен? Хәзер аңлатырмын. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек онытайым. Әлеге сүзләр үткән замандагы булган вакыйгаларны ачыклый. Бу җыр үткән мәхәббәтне сагыну, герой белән бергә үскән якын кешесеннән аерылу турында. Үзенең кичерешләрен ул Сандугачны ияләштерү омтылышы белән тиңли. Әмма матурлыгы аркасында түгел, барысына да карамастан яратуны белдерә. Кабатланып килүче чәчәк образы һәм Сандугач күгәрчен дип эндәшү хисләрнең тирәнлеген һәм нечкәлеген ассызыклый. Киләсе сорау: ни өчен мәгънәсе шундый моңсу, әкие шундый дәртле? Еш кына шаян көйләр якты моңны, өметсезлекне түгел, кадерле хатирәләрне аңлата. Ягъни йөрәк әрни, күңел җырлый.